Кайынкай балалар бакчасында бер-берсенә ике су тамчысы кебек охшаш игезәкләр тәрбияләнә. Биредә алар дүртәү: Корниловлар, Әхмәтгәрәевлар, Андриановлар һәм Нәҗметдиновлар. Бүген аерым командаларга бүленеп үз көчләрен сынадылар. Эти все дети выпускаются в первый класс. И так как это нонсенс, это никогда еще в детском саду не было, в практике, в моей практике и вообще в истории детского сада, чтобы в один год было 4 выпускника, 4 пары одного возраста, 6-7 лет. Артем белән Арсений Корниловларның нәселләрендә дә игезәкләр бар. Икеләтә бәхет булган балалар әби-бабай өчен дә зур куаныч. Без алар белән кышларында, җәйләрендә, похотларга да йөрибез. Бүтән җирләргә дә тырышабыз инде. Әби дә, бабай да бергәләп тырышып, әниләре дә инде, әтиләре дә бергә инде, постоянно. Адель белән Радель Әхмәтгәрәевларның киемнәре бер, йөзләре дә охшаш, холыклары гына төрле дигәниләре. Алар да якыннарын икеләтә сөендереп бу дөньяга килгәннәр. Хәзер исә әтиән исенең зур ярдәмчеләре кечкенә сеңелләрен тәрбияләргә булышалар. Многодетная семья у нас. Адель и Радель зовут близнецов. Когда узнали, что близнецы будут, мы были в шоке. Но у меня муж ждал близнецов. Очень обрадовались. В семье все время постоянно веселье. Скучно не бывает. Бакча коллективы игезәкләр өчен чын бәйрәм оештырган. Кызыклы уеннарда катнашып, җырлап, биеп үз осталыкларын күрсәттеләр. Бәйге ахырында катнашучылар яраткан геройлары Чебурашкадан дипломнар, татлы бүләкләр алдылар. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.